Татар телерадиокомпаниясы эшчәнлегенә 15 ел, татар телевидениесенә исә ярты гасырдан артык. Әлеге дәврдә телевидение кыйбласын нинди үзгәрешләр кичерде? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы. Исәнмесез? 1959 елның 1 ноябрендә Әминә Сәфиуллина белән Айрат Арсланов татарстанлыларны татарча сәламләде. Ул көннән соң күпме сулар аккан. Техника, технология, тулы бер чор узды. Дөнья үзгәрде, шулай бит. Без әле дә менә шулай татарча тамашачыларны сәламли барабыз. Беренчедән, әлбәттә, бүгенге студиябызда әйтеп китәргә кирәк, телевидениебезнең легендалары, безнең хөрмәтле ветераннарыбыз, безнең өчен үрнәк булган кешеләр җыелды һәм без сезне сәламләвебезгә шиксез шатбыз. Һәм беренче сорауны да менә шуннан башлыйсым килә, һәммәгезгә дә әлеге сорау. Менә бүгенге соң телевидение, сез бит инде башлап, нигездә торган кешеләр. Менә сез нәрсә төзергә тели идегез, нәрсә күрергә тели идегез менә 2017 елда һәм бүген нәрсә күрәсез, ничек бәялисез? Шундый матур тапшырулар бар, менә сезнең тапшыру, кым сәгате тапшыру, татарча тапшырулар. Әмма ләкин минем каравыма татарча тапшырулар азрак шикелле. Менә сез минем белән ризамы? Бигрәк тә музыкаль дөньяда эшлим бит инде мин. Музыкаль редактор булып эшләдем монда. Хәтердә булса, тамашачыларның. Бигрәк тә күрәсе килә профессионал музыкантларны, профессионал җырчыларны. Аларга миңа калса бик игътибар җитми кебек. Бездә бит консерватория бар, сәнгать мәдәният университеты бар, күпме талантлы яшьләр. Аларның иҗатын да күрәсе килә. Сөйләшеп кенә утыруын түгел, иҗатларын да күрәсе килә. Менә шундый әле безнең сынлы сәнгатебез бар. Аларны бер дә күрмибез. Менә шуларның иҗатын яктырткан тапшыруларны күрәсе килә. Менә фикеремне әйтеп куйым әле дим. Тапшыру башында ук. Гафу итәсез инде бүлдердем. Беләсезме, минем уемча, менә бүгенге көн яшьләрнең татар эстрадасы телевидение каналында тулысынча чагылдырыла. Күпме клиплар күрсәтелә, күпме концертлар күрсәтелә. Һәм төрле җыр бәйгеләре барысы да экранда урын ала. Минемчә, без бүгенге яшьләрне, җырчыларны бик яхшы беләбез. Һәм мин аларны концертка йөреп түгел, нәкъ менә шушы экраннан карап беләм. Эльмира ханым, бездә бит әле эстрада гына түгел, профессионал, классик җырчылар да бар. Классик җырчыларны без әле татар опера, балет театрында да ишетә алмыйбыз, беләсезме? Алар хәзер элеккечә эшләмиләр инде. Хәзер ул кадәр татар. Эльмира, әлбәттә бу шулай. Менә күп клиплар да, җырлар да, җырчылар да, менә җырлаучылар бик күп. Һәммә мин менә ничектер тирән эчтәлекле тапшырулар татар телендә, саф. Менә ул бит ниндидер кичкенә генә бер өлкәне аласың икән. Ул бит әле менә булай гына булмый. Менә ул менә авыл хуҗалыгында шулай, или сәнгать өлкәсендә, әдәбиятта менә шулай дип әйтү генә түгел. Менә аның ничек ул эшләнә, аның өчен нәрсәләр кирәк. Менә миңа калса, хәзерге телевидениедә менә мондый тирән ачылышлы тапшырулар зур менә монументаль дип әйтегез. Монументаль тапшырулар. Менә шундый ниләр әзрәк. Менә мин шулай тирән эчтәлекле тапшырулар татар телендә күрергә теләр идем. Сәнгать бик күп кырлы бит инде. Күп кырлы. Һәм телевидениедә күп кырлы, шулай бит. Телевидениедә күп кырлы. Минемчә, телевидениедә бик тирән иттереп күрсәтелә ул. Чөнки бик күп видеофильмнар сезнең тарихка басым ясыйсыз. Аннары сәнгать тапшырулары ныктасы аның кешенең эчтәлеге, кешенең уйлары, фикерләре, мөнәсәбәтләре. Сездә ул бик яхшы яктыртыла. Бу шулай. Күбрәк. Аннары яшьләр тапшыру шактый күп. Чөнки ул бик кирәкле бер. Гөлнар апа, сез бүгенге телевидение ничек бәяләр идегез? Бүгенге телевидениене мин бәялим. Беренчедән әйтәчәк, без инде хәзер көн төне карап утырмыйбыз. Мин нишләптер бик каты яшәреп интернетка кирип киткән идем әле. Анда кызыграк туйла башлады. Гомумән алганда, мин гомер буе әйтәм, мин телевидениене шул кадәрле яратам.
нинди генә булса да мин аны кабул итәм һәм бер кешедән дә бер нинди сүз дә безнең телевизор турында әйттермим. Бер кайчан да бер начар сүз Һәм әйтсәләр. социаль челтәрләрдә дә шулай бит Гөлнар апа. Ул социаль челтәрләрдә дә төрле сөйләшүләр барышында Гөлнар апа үзебезнең телевидение өчен, татар телевидениесе өчен һәрвакытта үзенең саулы фикерен әйтүче кеше. Бик шатам, бик яратам. Бunda Венера телевидение, татар телевизиясы турында сөйләгәндә, әлбәттә, без үзәк телевидениеләр караганда, Россия телевидениеләр караганда ничә телевидение эшләй бит анда санап бетергесез. Безнең татар телевидениесе бүленергә тиеш. Яшьләргә дә, балаларга да, сәнгать тапшыруларына да, сәяси тапшыруларга да, әлбәттә моның кысалары аз. Шуңа күрә бу мәсьәләдә бөтен нәрсәгә дә өлгереп бетерә алмый телевидение. Һәм инде без теләгән тапшыруларны, әйтик, культура каналы бар. Анда бит инде культура бары тик мәдәнияткә багышланган тапшыруларны гына чыгара. Шундый тапшырулар, шундый каналлар булса, әлбәттә, әйбәт булыр иде. Киләчәктә бәлки булыр дип ышанабыз инде мондай әйберләр. Чөнки бездән генә тормаган әйберләр. Балалар өчен мөмкин Хәзерге вакытта телевидениедә беләсезме, театр, мәдәният проблемаларына тирәнрәк караш белән булган тапшырулар җитеп бетми. Нәрсә җитми бүгенге көндә? Артистларның уеннарына элек бары театроведлар, алар язалары мәкаләләр. Хәзер үзегез беләсез, кеше гәзиттә укымый, гәзитләрдә хәзер ул нәрсәләр чагылмый да. Һәм шул ук вакытта менә бу телевидениедән, менә шул яңа булган премьерлар турында, анда нинди яңалык бар, нинди проблема бар, нәрсә күтәрә. Менә артистларның уеннарында нинди ачышлар күрәсез. Менә шул турыда сөйләшүләр булса, ул тамашачыны тагы да үзенә җәлеп итәр иде минемчә. Менә аңа игътибар бирергә кирәк. Димәк, сезне тыңлаганда чыннан да үзеннән үзе сорау барлыкка килә. Без халыкның ихтыяҗыннан чыгып эшләргә тиешбезме? Киресенчә, әлеге ихтыяҗны тәрбияләргә тиешбезме? Менә бүгенге көндә Сез икесен дә искә алырга тиешсез. Бердән халыкның ихтыяҗы, икенчедән сез халыкның ихтыяҗыннан алдарак булып, менә моны да бирик әле, менә моны да белегез әле, менә моны да өйрәтик әле дип, сез алдарак барырга тиешсез. Әйдәгез әле менә сезнең вакытларны искә төшереп алыйк, Видео Османы. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Сезгә яңа елдагы яшәү яме тапшыруның икенче чыгарылышын тәкъдим итәм. 20 гасыр башында яшәгән татар халкының бөек улы, бөек әдибе Габдулла Тукай халкыбыз күңелендә сүрелмичә яши бирә. Һәр вакытта сезгә шундый кояшлы көннәр, матур көннәр, табигать һәр вакытта сезгә елмаеп торсын. Менә без әле дәвам итәчәкбез, бүген тапшыру дәвамында шушы кадрларны яңартачакбыз. Менә аудитория турында сөйләшә башладык. Менә Флер ханым, ничек уйлыйсыз? Ул вакытта, менә сез эшләгән вакытта, сез бит инде эчтәлек өчен режиссер гомумән алганда, ул без дикторларны бөтен кеше күрә белә, шулай бит. Режиссер ул кадр артында бөтен нәрсәләр процессор дәрәҗәсендә, компьютерның процессоры кебек, шулай бит. Менә бүгенге көндәге без инде аудитория турында сөйләштек, менә ул вакытта сез нинди аудитория өчен эшләдегез? Тасвирлап бирегез әле менә шул кешене. Венера, менә мен инде телевидениеның беренче ташларын салуда катнашкан кеше дип әйтсәм, бердә ялгыш булмас. Менә ничәнче еллар бу? 1961 ел. Менә без телевидениеның беренче адымын атлаган вакытта бер төркем яшьләр безнең арада укытучылар да, педагоглар да, кемнәр анда, драматурглар, кемнәр, бөтен инде менә бөтен һөнәр ияләре дә бар. Менә мин үзем мәсәлән монда килдем, артистка дипломын алгач. Менә мин нәрсә әйтер идем? Режиссер һөнәре ул бик катлаулы һәм бик җаваплы һөнәр. Менә мин аны зур диңгездә йөзгән корабль белән чагыштырыр идем. Чөнки синең кул астыңда
Без бит бүтән дихәтле кеше эшли. Бу кешеләрнең, аларның һәрберсенең фикерләрен белергә кирәк, аларның эшкә кичерешләрен белергә кирәк. Аларга белеп, сиземләп, үзенә кирәкле биремне бирергә һәм син нәтиҗәдә нәрсә телисең, менә шуларны, ул нәтиҗәне үзеңә алыр өчен бу кешеләр белән бик матур итеп эшли белергә кирәк. Менә сез ул вакытта эшләгән вакытта гомумән телевидениедә эшләүче кешеләр дә, алар бит ниндидер илаһи затлар кебек булганнар. Шулай бит ниндидер алиһәләр, Аллага тиңләгәннәр хәтта. Һәм ул вакыттагы телевидениеның дәрәҗәсе һәм бүгенгесе хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстанның Яңа гасыр каналында Таяну ноктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без менә шушы чорга кайтып, шушы кадрларны яңартып, ул вакыттагы менә сезнең дәрәҗәгез, ул вакыттагы телевидениедә эшләүчеләрнең дәрәҗәсе, абруе турында сөйләштек. Менә сез шул вакытларны искә алыгыз әле. Хәтта шундый сүзләр дә йөри иде бит. Менә әлегә кадәр легенда буларак безгә сөйлиләр инде, районнардан ничек каршы алганнар. Менә шушыны искә төшереп узыйк әле. Хатирәләрне яңартыйк. Менә мин Флора ханымның сүзен дәвам итеп, bir-iki фикер генә әйтмәкче булам. Ул режиссерлык һөнәре турында сөйләде, профессиясе турында. Шуны әйтәсе килә. Бирегә эшкә килгәндә аларның берсе дә профессиональ белемгә ия булган кешеләр булмаганнар. Менә алар биредә үзләренең тырышлыклары белән, эчке интуициялары белән иранып бер-берсенә, менә шулай итеп профессияның камиллегенә, шундый дәрәҗәгә ирештеләр. Һәм менә берничә режиссерның, минем белән тапшыруларда эшләгән берничә режиссерның исемен атап китәсем килә, шушы фурсаттан файдаланып. Әйтик, менә Рошания Кадырова бар, музыка тапшырулары буенча ничек таләпчән иде ул режиссер. Аннарсын Лилия Нигъматова, шулай бит, сез дә килешәсез дип уйлыйм. Һәм тагын Данияга языбын әйтеп китәрим менә. Эмиль Ключерев, журналистлардан Рөстәм Кутуй, Туфан Миннуллин эшлидер. Роберт Миннуллин. Әнә Сабир Хәсәнов, шулай бит. Галия Хусаинов инде безнең беренче баш режиссер. Бүтәне безнең дә остазыбыз ул булды. Менә минем иң беренче, менә әйтеп китәрем искә алыйк әле, авыл хуҗалыгы тапшырулары редакциясенә мин помощник режиссер булып килдем. Шунда бер бик матур, шундый озын буйлы, кызыл рубашкадан кара кардиган кигән бик матур, бик шибәр бер егет. Слава Станислав Говорилхин булып чыкты бу. Менә шулай. Менә нинди кешеләр башлаган татар телевидениесен. Нинди кешеләр зур безгә шәхесләр белән без. Чыннан да шушы дәрәҗәне куйганнан соң аны бит чыннан да төшермәскә бу безнең өчен әлегә кадәр зур эш һәм бу җиңел түгел. Һәм сезнең белән басып торганда да кайда ул кадәр безнең кунакка безгә килде һәм сөйләде ничек бездә эшләгәнен. Аны Казан телевидениесеннән кумакчы булганнар. Шуны ул сөйләп куйды, мине аннан кумасалар, мин режиссер булмасым дип әйтте. Менә шулай. Файдасы да булган. Менә хәзер икенче шартлар бит, әйме. Менә бүген килгәндә дә аерылып тора. Элек бит үзебез алып барадырык. Кешеләрне үзебез чакырабыз. Бер кеше шул йөгерәбез, әйме. Бүтән нәрсәне бер кеше эшли. Хәзер булган эшләүчеләр бар, Наил апа. Менә минем сорауны сезгә бирәсем кирәк. Инсаф әфәнде, менә телевидениедән китү турында әйттеләр. Кайбер кешегә бәлки китергә кирәк тә булгандыр. Үзенең яңа ниндер тормышын башлар өчен. Менә үзегезнең киткән вакытны искә төшерик әле. Менә шул хис тойгыларыгызны. Сез бит китеп, аннары кайткан кеше. Бу бит үзендә күрәсез ул. Венера, телевидениедән китеп булмый. Аны китү дигән әйбер ул барыбер телевидение ул синең менә шул эшли башлаган икән. Анда инде шын профессионал дәрәҗәдә телевидение хезмәткәре булып җитешү өчен 5 ел кирәк, миңа калса. Мин үзем шулай сизәм. 5 елдан да иртәрәк мин телевидениедә эшлим, мин фәлән дип әйтергә белмим. Анда бөтен нечкәлекләрен белеп бетереп булмый. Шуңа күрә 5 ел эшләгәннән соң син телевидениедән китә алмыйсың. Аны шулай әкренләп нитә. Но экраннан төшү дикторлар өчен бу чыннан да бит үзенә күрә нидер сынау кебек, шулай бит. Юк, сынау дип Венера әйтеп булмый. Ул бит инде һәрбер эшнең башы бар, ахыры бар. Шуңа күрә бу очракта без монда һәрбербез шушы ни аша үткән кешеләр. Аны аңларга кирәк инде. Менә мин дәвам итәм синең сүзеңне. Телевидениедә эшләгән кеше кая гына китмәсен,
кайда гына эшләмәсен, ул бер кайчанда югалмый. Менә мәсәлән күзәтеп торам, бөтен бездән киткән, ниндидер сәбәбе булган кешеләр берсе дә югалмады. Үзенә күрә мәктәп шулай Ул бит. шундый мәктәп, нык мәктәп ул. Шыныктыра. Ие. Анарсын тагы шуны әйтәсем килә. Менә бит инсаф бүгенге көндә инде сәхнә теле укытучысы булып формалашты. Аның үзенең мәктәбе бар, үзенең укучылары бар. Инде мин күптәннән бирле сәхнә теле укытучысы булып эшлим. Без шулай ук сүз белән эшлибез. Без шулай ук сөйләргә өйрәтәбез. Шул ук монда да без сүз белән эшлидек, шулай бит. Хәзер дә без үз эшебезне сүз белән дәвам итәбез. Ләкин кадрда түгел, инде укучыларны алга Кадрда чыгарабыз. нинди булгансыз икән, әйдәк зәле тагын искә төшик. Начинаем второе отделение юбилейного концерта народной артистки Республики Татарстан и Российской Федерации Зулейхи Хисматуллиной. Сезнең барыгызны да бүгенге Татарстан Республикасының дәүләт суверенлыгы алуга 5 ел тулуга багышланган бәйрәм киче белән тәбрик итәбез. Работала в детской, музыкальной, литературно-драматической, все этапы, да. Но основная моя жизнь все-таки политическим деятелем. Менә шушы кадрларны күргәч, сез бик үзгәрмәгәнсез дә, бөтен кешедә танырлык чыннан да. Менә Лилия ханым, сезнең бер вакытны миңа хәтта әйткәнегез дә бар иде. Менә эфирда чыгу, ул чыннан да җаваплылык. Син эфирга чыгасың икән, син инде кибеттә продукция начар дип, син мәсәлән анда бәхәсләшә алмыйсың. Хаклы булсаң да, бу сиңа үзенә күрә ниндидер эштән үзеңә цензура булырга тиеш, үзеңне тотырга тиешсең, син дип әйттегез. Бүген менә ничек уйлыйсыз, бармы андый хакы, менә эфирдагы кешенең гади кеше булырга хакы бармы? Сиңа ошарга тырышалар. Сине яратып, менә аларның күңелендә син. И бер заман сине шунда кибеттә күреп, тегеп бер ниндидер помидор өчен кычкырышып, басып тору. Ул бит син үзеңнең профессияңа гына түгел, үзеңгә хыянат итәсең һәм хыянат итәсең компанияга. Менә бу гади кеше ансы шулай хыянат итәсең. Менә юк, әгәр дә ки дөрестлеген нитәсең килсә, менә журналистский расследование бар. Аннан соң бар да, кил дә профессиональ рәвештә моны эшләргә кирәк. Ну, тегендә кычкырышып торып, тегени читкә кит. Сез әлегә кадәр шушы үзегез шушы кагыйдәне тотасызмы менә үзегезне? Тотабыз. Тырышабыз инде тотарга. Булдыра алганча. Димәк, гади кеше булырга хакыгыз юк. Әлегә кадәр гади кеше килеп бит ул әрләшергә дә мөмкин. Шулай бит, Гөлнар апа. Гади кеше әрләшергә мөмкин, ләкин әрләшмәскә кирәк. Менә Чөнки сине белгәндә, сине таныганда дәрәҗәңне төшереп бирү бердә килешә торган эш түгел, итәк чабуыңны җыеп йөрергә кирәк. Һәр чак. Диктор кеше, алып баручы кеше, ул күз алдында торган кеше. Һәм ул кешене һәр вакытта да күзәтәләр, аңлыйлар, беләләр. Ләкин кай вакытта менә шулай һәр вакытта рамкада гына җырып булмый. Ышкынып киткән вакытлар да була. Кай вакытта сиңа нәрсәдер син теләгән әйберне бирмиләр. Сез миңа нигә моны бирдегез? Әнә тегесен бирегез әле. Арттагылар үзегез диктор кеше, үзегез бик шулай тикшерергә яратасыз икән. Шулай дип әйтүчеләр дә була торган иде кай вакытларда. Без менә телевидениеның абруе турында сөйләшә башладык, әйме Гөлнар апа, менә сез үзегез ничек исәплисез теге вакытларда чагыштырганда һәм менә хәзер әйтәм, чагыштырып булмый. Без теге вакытларда берәү идек, бер телевидение. Телевидениедә эшлим дигән кеше ул королева, принцесса, принц, белмим инде. Менә үзегез сөйли башлаган идегез бая. Без районнарга чыксак, анда безне ой, әйтерсең лә без ЦККПСтан киләбез, менә шулар. Әле барганда ничек, әле балалар белән генә барганда да әле менә алда гаи, артта гаи, кырыда гаи. Утларын яндырып баралар, сине заталар, Лениногорскка илтеп куялар, сине каршылалар, ашаталар. Замана үзгәрә, миңа сез инде Голливуд фильмын сөйләгән кебек, Гөлнар апа. Гостиницаларга урнаштыралар. Иң яхшы кунакханәләрдә безне яшәтәләр иде менә. Бик шундый югары дәрәҗәле кешеләр идек без. Телевидениедә эшлим дисәң, все, бөтен юллар ачык. Авылга килсәң, нәрсә телисең, шуны син эшлисең. Менә эш буенча инде. Мәсәлән, теге атта чабасын килә икән, теге төшерәләр бит инде аны. Ул вакытта магнитофон юк, камера юк, кинокамера гына. Дубль ясап булмый анда. Сразу ясарга. Менә нәрсә телисең, шуны авылда
Бер нинди акча Бер нинди мәсьәләсе, бер акча, шундый бер нинди нәрсә менә акча. шу кадәр. Без менә бүгенге телевидениедә күрәбез хәзер, экраннарыбызда менә элек телевидениедә нәрсә иң мөһим иде сезнең фикерегезчә? Менә бүгенге көндә нәрсә мөһим? Бүген бит хәтта тамашачылар да башка төрле фикер йөртә, образлы фикер йөртә дип әйтәләр. Озак сөйләшеп утырулар кызык түгел дип әйтәләр. Менә сезнең карашыгыз моңа? Безнең заманда шулай иде бит. Безнең заманда да әйтәләр бит, дилбегә буе сөйләшеп утыралар дип, шул озын сузып дип. Алай ник сөйләшеп утырар, кемгә кирәк дип безнең заманда да шулай иде. Говорящий голова дип әйтәләр, булмаска тиеш камагыңа дип. Менә шундый күңел ачу тапшырулары күбрәк булсын дип сорыйлар, электә шулай бар андай бер. Ләкин мәгънәле тапшырулар да бик күп иде. Менә минем үземчә уйлыйм инде, безнең уртак фикеребездә шулай дип уйлыйм, тапшыруның, эшләгән һәр тапшыруның нинди дә булса мәгънәсе булырга тиеш. Әгәр инде мәгънә булмый икән, аның кирәге юк дип уйлыйм мин. Нинди дә булса мәгънәсе. Без эшләгән вакытларда да менә мин әйтергә, менә сез килешәсезме, юкмы? Аның шаткылары уже бездә чыга башлаган иде. Менә без 4-6 сәгать бер рәттән шул хәтле кичкенә кысаларда эшләсәк тә, техник яктан бик шундый бик кичкенә мөмкинлекләр булса да, 6 сәгать марафоннар бирәдер. Ул менә бу зур студия, кичкенә студия, фойе, телевизион, передвижной телевизионный станциялар. Киләчәктә менә татар телевидениесенең гомумән киләчәге якты булуда сезнең фикерегезчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Сезнең Шул профессионаллар эшләргә тиеш. Һәр кеше үзенең профессиясендә камиллеккә ирешергә тиеш. Менә без килгән вакытта төрле профессиядан килдек. Кайберләребез әле яңа гына, күбебез әнә театр училищесыннан соң килдек, артистлык һөнәреннән соң. Менә алып баручылар, алар булырга тиешләр. Иранучан, кызыксынучан, үзләренең сөйли торган проблемаларның тирәннән төшенеп, аны өйрәнергә, белергә тиешләр. Тамашачыларын тыңлый белергә тиешләр. Һәм алар белән ни элемтә булырга тиеш, шулай бит? Гөлнар апа. Иң беренче татар булырга кирәк, татар телен белергә тиеш. Менә миңа калса, мин озак еллар балаларда бик күп эшләдем. Балалар редакциясына күбрәк игътибарны юнәлтергә кирәк. Менә хәзер миңа калса, иншалла каналыбыз да яңа канал булырга тиеш дип әйе. Менә шуны бик телим мин булуын һәм балаларга күп игътибар булса. Үзебезгә үстерергә, шулай бит. Сифатлык булырга тиеш тапшыруларда. Мәгънә һәм бик матур. Менә сифатлык мәгънә ул содержание, эштәлеге, формасы хәзер бик матур формалар. Чөнки техник, юк, профессионаллар да күп, техник чаралар бик киң хәзер. Милли мәсьәләләр шулай ук телевидениенең үзәгендә булырга тиеш минемчә. Иншалла. Бу очракта мин әлбәттә барыгызга да килешәм. Кадрлар мәсьәләсе ул һәр вакыт бөтен нәрсәне хәл итә. Бу очракта ошо кадрлар, әлбәттә кадрлар булса, алар эшләнә. Аннан соң ул гына түгел, кызганычка каршы без татар телевидениесе ул хәтле матди вливание дип әйтим урысча ясалмый. Менә шул әйберләр булганда телевидениенең әлбәттә киләчәге булачак. Һәм инде үз эшенә бирелгән, һәм телевидениены яраткан үзләрен түгел, телевидениедә менә бу сәнгатьтә үзеңне ярату түгел, сәнгатьне ярату дигән сүз бар бит. Менә телевидение яраткан кешеләр эшләсә, менә Гөлнара белән сөйләшеп торганда без тапшыру алдыннан Гөлнара әйтте, кунатына ятадыр, кусалар да кайтмыйдыр диде. Менә шундый кешеләр булганда әлбәттә киләчәге ул бөтен эштә дә шулайдыр, бөтен һөнәрдә дә киләчәге булачак. Безгә чыннан да бик күңелле сездән гадәттә әйтәләр бит инде, яшь буынны гаеплиләр, начар дип әйтәләр. Бу чыннан да безгә бик кызык булды сездән яхшы якларны ишетү. Иншалла безгә дә, үзебезгә дә күп еллар узганнан соң да шулай канәгать булып яшәргә насыйп булсын дигән теләктә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.